Елама әле, кызым, мин китте дип. Мин һәр вакыт сезнең янда. Мин күзәтәм сезне һавалардан, саклыйм сезне каты давылда. Күрәм барыгызны, аныкларны, җилләр аша сәлам җибәрәм. Йоклаганда килеп яныгызга, чәчегездән сыйпап иркәлим. Һәр вакытта яныгызда йөрим. Мине генә тик сез күрмисез. Авыр чакта килеп кочып алам. Әкрен генә кысып, тик сүзсез. Елама син, кызым, бар да әйбәт. Минем авыртулар беттеләр. Үзегезне генә саклагыз сез. Күңел сагышларым киттеләр. Әтиең дә минем белән бергә, җәннәттә дә безгел янәшә. Аллам сезгә ярдәм кылсын. Тормыш матур, кызым, син яшә. Булган туганнарны онытмагыз. Кадерен белеп тату яшәгез. Сездән безгә берни кирәк түгел. Тик садака өмет итәбез.